2014 елдан республикала урындагы башлангыстарды яклау программасы уңышлы эшләп килә. Унда катнашырга теләүчеләр саны елда артып бара. Чөнки был проект ошыга тиклем кул йетмәгән проблемаларны хәл итүнең бер юлы. Райондың Семеновск авылында һу үткәрү мәсьәләсе кискен кала ине. Былтыр авыл халкы ошо программала катнашып, урамдарга колонкалар үткәрү карарын сыгара. Артабан был хакта тулырак. Авыл yerinde яшәүчеләр дә бүген каланлыкның кем булмаган шарттарга ынтыла. Өендә һава агып торһын, табигый газлы булһын. Ләкин ул уңайлыктарды кемдер тудырмый, ә барыһы ла кешенең үз тырышлыгыннан тора. Был проекттың үзенчәлеге шунда. Ниндидер проблеманы хәл итүдә кешеләрнең үзе башлап инициатива күрсәтүе һәм урындагы хакимият эшкуарлар белән тыгыз бәйләнештә эшләүе. Былтыр Симон авылы халкы һау үткәрү проблемасын хәл итә. Һау трассалары яңартыла, урамдарга колонка куела. Шул ыңгайдан 47 гаилә йортына һау үткәреп кала. Аллаға шükür, рәхмәт хөкүмәткә. Эш япаргыз. Һәм менә быел да шул ни буенча, ППМ буенча катнашырга теләйбез. Собрание үткәрдек, халык риза. Скважинан авылга индер трассаны юнәтергә кирәк. Авылда сидилләп кеше яшәй. Табигый газ белән улар 7-8 ел сама файдалана. Хәзер тулыгынча һау мәсьәлә хәл ителһә, яшәү шартлары каланлыкның һис тә калышмаясак. 96 елда турбопроводлар весь алмаштырганны тимер турбаларга 2000 елларда уже безнең турбаларыбыз сырый башланы, проблемалар күтәрелә башланы. Собрание үткәреп халыктан акча йып, спонсорлардан акча йып, администрациядан акча йып шу программага индек тә 17 елда авыл эчендә 1200 метр һауды алмаштырдык. Һау трассаны алмаштырдык полиэтилен турбаларга. Шул ук мәлдә 5 колонка яңынан куйдык. Турбалар магистраль эшләгән сакта кем өйләренә үткәргә ризалашкан жителләр өйләренә үткәрделәр. Урындагы башлангычларда яклау проектында кешеләрнең үз инициативаһы, теләге белән катнашуы авылда социаль проблемаларны хәл итү белән бергә уртак көс белән төзелгән объектларга хаксыл карашта тәрбияләй. Халыкның әүдемлеге арта. Хуҗаларса караш барлыкка килә. Заһид Кумаров, Лилия Әхмәт Кужина, Римьян Торин. Яңлыктар, Баймак районы.